Tabiatte akış, elle akış, sıypap uzman ak kanatı bilen, yakar kızı uzgan buran atlı, ak kanatlı ap atı bilen, ak koyunlar inlerine, ak şeller ilgen kebek, ak yağan karlar ingirde zenger kebek, kışkı yemde üzümüzde erip yuvalgan kebek, ekiyetler dünyasına sirli yol algan kebek. Табигать инде ял итә. Киләсе елда эшне яңа көч белән башлап җибәрү өчен Акъюрганга төренеп, авылым тирән йокыга талган. Әйе, туган авыл, туган җир, туган мәктәп. Һәр кеше өчен дә бу төшенчәләр бик кадерле һәм истәлекле. Авылның нәкъ уртасында 2 катлы мәхәббәт бина урнашкан. Исәнмесез, хәерле көн дуслар. Сезне Шикше төп мәктәбе укучылары сәламлый. Үзенең серлелеге, аклыгы, сафлыгы, ак карлары белән хакимлек итәргә әзерләнгән бу мизгелдә без сезнең белән очрашуыбызга бик тә шатбыз. Мәктәбебезгә җәй көннәрендә килсәгез, бөтен авылга ямь биреп торган хош исле аллы гөлле чәчәкләре, лагерда ялучы балаларның шау-шуы каршы алыр. Ә кышын килсәгез, ак паска төренгән каеннар, яшел чыршылар белән каршы алыр ул. Иртәнге сәгать 7-дән кичке сәгать 4-кә кадәр мәктәбебездә балаларның шат авазы тынып тормый. Шикше төп мәктәбе мактаулы, дәрәҗәле, тырыш укучыларга бай булган белем йорты ул. Мәктәбебездә безнең өчен иң акыллы, иң матур, иң кече күңелле балаларны яратучы укытучыларыбыз эшли. Мәктәбебезнең тарихы бик бай. Әйтегез әле тарихка күз салыйк. Мәктәп тарихын ветеран укытучы Нутфуллина Гүзәлия Нәҗип кызыннан да күбрәк белүче юктыр. Бүген мәктәбебезнең Туган якны өйрәнү музеенда аның белән очрашу. Безнең авылыбыз Шикше бик матур урынга урнашкан. Аны төн яктан таулар чолгап алган. Менә бу тауларда электә кара урманнар булган. Алар авылны төн яктан кырыс җилләрдән саклап торганнар. Шуңадырмы элек фаразлар буенча авылны Ышыкша дип атаганнар. Тора бара инде исеме үзгәртелеп Шикшегә әйләнгән. Шикше янында бираздан яңадан бер авыл барлыкка килгән. Ансын яңа Шикше дип атаганнар. Ул бик матур урында булган. Алан уртасыннан елга ага. Менә бу авыл инде соңарак Алан елга исеме белән йөри хәзер. Әле мин кичкенә чакта да яңа Шикше дип йөртелә иде. Өлкәннәр, күрше авыллар аны яңа Шикше дип кенә беләләр иде. Бу ике авыл халкы, авыллар кушылып биткән безнең, бик тату, бик дус яшиләр, бик тырышлар. Безнең авылларны шушы административ биналар гына аерып тора. Мәктәп, клуб, авыл советы, медпунктлар, алар бар да авыл уртасында. Шушылай матур гына яшибез. Тора бара инде мәчетләрнең манаралары киселә бит инде 30-нчы елларда. Аларны кайсын клуб, кайсын мәктәп итеп файдалана башлыйлар. Аннан мәктәп итеп инде байларны сөрәләр бит инде ул вакытта. Бай йортларда файдаланылган. Менә әле без белгәндә дә Гыймай бай йорты бар иде. Анда да балалар укыган. Минем әти, әниләр әле шунда укыган. Ләкин тора бара инде халык тагында аң белемгә омтылып, укырга теләүчеләр бик күбәя башлагач, 32-33 елларда шушы авылның бер балтастасы җитәкчелегендә бик матур урынга Миша елгасы буена, тау астына мәктәп салына башлый. Бик заманына күрә бик зур итеп салына ул, 2 килештән тора ул. Ул мәктәп, бу кичкенә кыз мин. Әти безнең мәктәп тирәсендә эшләде, директор ярдәмчесе булып, завхоз. Шуңа ярып килгәнмен мин. Бу инде 54-нче еллар була, миңа 4 яшь монда. Аскы өлештән, аскы мәктәптән чыгып киләм мин. Аскы мәктәптә күбрәк башлангыч сыйныфлар укыды инде. Өскә өлеше дә бар иде. Тирә-як авыллардан 11-12 авылдан килеп укыганнар монда.
отлар белән килгәннәр, отлар торган 10 от торып, аларга аерым караучы билгеләнгән. Кайберләре инде кайталмаганнары кешеләрдә фатирларда торып укыганнар. Менә халкыбызның үткәнен, гореф-гадәтләрен, аның ничек көн иткәнен белү өчен бит инде яшьләргә бик тә кирәк. Менә монда саклана халкыбызның кулланган көнкүреш әйберләре. Менә күп нәрсәне белмиләр бит инде балалар безнең хәзер. Хәтта алар карага манып яза торган ручканы белми инде. Без язган. Каурин әйтәсе дә юк бит инде. Менә мин эшли башлагач кына беренче шариклап ручка кирде әле. Булар балалар өчен бик зур тәрбия үзәге булып тора инде бу музей. Бүгенге көндә Шыкшы төп мәктәбендә 70 укучыга 22 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Уку һәм укыту өчен барлык шартлар тудырылган. Хәзерге вакытта укучыларыбыз район күләмендә үткәрелүче фән олимпиадаларында катнашалар. Инде нәтиҗәләре бездә бар. Яруллин Әлфис биология һәм экология фәннәреннән призлы урыннар алды. Уку белән бер рәттән төрле конкурсларда, ярышларда актив катнашалар. Укытучыларыбыз да төрле яклап үзләрен сыныйлар. Юл укытучысы конкурсының район турында инглиз теле укытучысы Мустафина Лидия Бади кызы, рус теле укытучысы Хаҗиева Ләйсән Хайдар кызы, педагог оештыручы Абдулхакова Гөлгенә Раиф кызы, яшь педагог номинациясендә математика укытучысы Гарифуллина Алсу Илфат кызы беренче турны уңышлы узып, икенче турга үттеләр. Аларга киләчәктә дә уңышлар телибез. Җәйге чорда укытучылар, техник хезмәткәрләр һәм укучылар көче белән бакчада һәм теплицада мул уңыш үстерелеп, район күләмендә иң күп табыш кертүче мәктәп номинациясендә икенче урынга лаек булдык. Бакчада үстерелгән яшелчәләрдән укучылар уку елы дәвамында витаминлы салатлар белән туклана. Укучыларыбыз дәресләрдән соң 6 юнәлештәге түгәрәкләрдә шөгыльләнәләр, үзләренең сәләтләрен үстерәләр. Мәктәп әти-әниләр белән дә тыгыз элемтәдә тора. Район күләмендә үткәрелгән Тату сыйныф серләре конкурсының зона этабында әти-әниләр комитеты актив катнашты. Мәктәпнең алтын фонды исеменә лаек булды. Үткәрелгән барлык чаралар әти-әниләр белән берлектә үтә. Мәсәлән, әниләр көне уңаеннан балалы солянка концерты бик күңелле үтте. Бүгенге көндә дә әти-әниләр яңа ел сыннарын ясарга булышты. Мәктәптә 2 балалар оешмасы бар. Мәктәп балалар думасы укучылары ялгыз әби-бабайларга даими шифлык эш алып бара. Күренекле кешеләр, җирлек вәкилләре белән очрашулар оештыра. Бергә һәм бердәм булганда гына уңышка ирешеп була. Мәктәбебездә 1-2 классларны берләштергән Татарстан Барстанның Кыңгырау берлеге эшләп килә. Берлекнең җанлы тормышы белән таныштыру өчен сүзне Кыңгырау отряды рәисе Әмиров Камилгә бирик. Безнең Кыңгырау берлеге 4 эстабар 3 варислар берлеген берләштерә. Һәр отрядның үз исеме, үз девизы, үз җыры, алга куйган максатлары һәм үз хыяллары бар. Һәр отрядка 7-9 класс укучылары арасыннан остазлар билгеләнгән. Остаз вожатыйлар мирас юлы, эстабар юлдашы һәм галстуклар иле программалар буенча эш алып баралар. Берлектә айга бер тапкыр берлек утырышы үткәрелә. Без анда эшкә анализ ясыйбыз һәм алдагы эшләрене планлаштырабыз. Кызыклы, мавыктыргыч һәм файдалы эшләрне үзебез барлыйбыз, үзебез әзерлибез, үзебез үткәрәбез һәм йомгаклыйбыз.
Кыңгыраулар тынмасын, ел буена чыңласын дигән девиз белән эшлибез һәм яшибез. Берлек белән җитәкчелек итүче педагог оештыручы Габделхакова Гөлгенә Раиф кызы, ел укытучысы 2019 республика конкурсының иң яхшы педагог оештыручы номинациясының район этабында призер булып, республика зона турында катнашачак. Гөлгенә Раифовнага уңышлар теләйбез. 12 декабрь Россия Конституциясы көне уңаеннан Эстабар варслар берлегендә сбор булып үтте. Укучылар Россия Конституция законы, гражданин төшенчәләре, тарихы, аның эштәлеге, хокуклары, бурычлары белән таныштылар. Дәүләт символларын искә төшерелде. Гимн ул тантаналы музыкаль әсәр. Гимн аерым очракларда гына башкарыла. Гимнның авторлары ул композитор Александр Александров һәм шагыйрь Сергей Михалков. Гимн башкарылганда бүтән кеше торып баса, пилотлар баш киемнән сала, ә хәрбиләр честь бирә. Илебез һәр яңа көнне гимн белән каршылый һәм сата. Мәктәп күләмендә үтә торган атак музыкада Россия һәм Татарстан гимннары белән ошана. Линейкада атна буе мәктәп күләмендә кизү торган укучылар чыгыш ясый, соңыннан үзләренең концерт номерын тәкъдим итәләр. Район, республика, мәктәп күләмендә үткәрелгән конкурсларда актив катнашучы, призлы урыннар алучы укучыларыбызга истәлекле бүләкләр, грамоталар тапшырыла. Шат җырлары, уеннары белән үтеп бара мәктәп еллары. Өмет тулы ак хыяллар белән якыная яшьлек еллары. Билгеле, сөз мәктәпнең хуҗалары 9-нчы сыйныфлар турында барачак. Аларны бүген нәрсә борчый икән? 9-нчы класс укучысы Хатипова Динарага мөрәҗәгать итик. Бүген безне борчыган төп мәсьәлә дәүләт имтиханнарын тапшыру тора. Математика, рус теле фәннәреннән кала химия, биология, җәмгыять белеме, татар теле, география, инглиз теле фәннәрен сайладык. Без моның өчен зур әзерлек алып барабыз, өстәмә шөгыльләнәбез, үзебез өчен күп төрле вариантлар булдырдык, белешмә китапларын алдык. Укыту эшләре буенча директор урынбасары Мәхмүтова Гөлнара Закаровна экзамен буенча яңалыклар белән даими таныштырып бара. Тәкъдим теләкләрен җиткерә. Алга таба да даими шөгыльләнеп, укытучылар һәм үзебезнең тырышлык белән имтиханнарны уңышлы гына тапшырырбыз дип уйлыйбыз. Әлфи, синең үзеңнең дә уңышларың бар бит. Әйе, чыннан да. Имтиханнардан тыш, без әле фән олимпиадаларында әзерләндек. Бүгенге көндә минем экология һәм биология фәннәреннән 2 призлы урыным бар. Фән олимпиадаларында катнашу безгә имтиханнарны уңышлы тапшырырга ярдәм итә. Мәктәбебезнең беренче катында нәни дусларыбыз да бездән үрнәк алып тырышып укыйлар, тәнәфесләрдә күңелле уеннар уйныйлар. Укытучылар да алар өчен төрледән-төрле шөгыльләр уйлап табалар. Хәзерге вакытта яңа ел бәйрәменә әзерлек бара. Укучылар рәсем конкурсына әзерләнә, юл кончиклары ясый, газета чыгара, җырлар, биюләр әзерлиләр. Кыш бабай белән фотога төшәсегез киләме? Шикшетлек мәктәбенә фотозанга рәхим итегез. Яңа ел бәйрәмнәрен бергәләп истәлекле итәрбез.
Без тырышып белем үрләре яулау белән беррәттән түгәрәкләргә йөрергә дә вакыт табабыз. Мәктәптә робототехника, яшь дизайнер, бию түгәрәкләре эшләп килә. Егетләребез техника белән дә кызыксыналар. Трактор хәтле тракторда ясадылар. Без бу тракторны 3 ел элек төзи башладык. Аның башында Альфа мопеды моторы. Соңыннан без аны башкарып чыга алмагач мотолог двигателе куйдык. Шуннан әкренге җыелып китте. Без аны әти белән бергә җыйдык. Скорее ол шумен яңа булышып йөрдем. Хозалыкта бар эшкә дә кирәк. Сыерларга печән, бакчада бәрәңге төби йөргә, тормаларга, тирес түгәргә, шулай булыша. Бу безнең ризаклардан күреп кызыгып ясадык. Авыл хуҗалыгында кирәк өчен шул кирәк яракларга эшләгәндә шуңа карап җыйдык. Нәрсә моның төп әйберсе? Төп әйбере шул авыл хуҗалыкларында булышу инде, бакчалар сукаларга, тырмаларга, кар көрәргә шуңа карап ясаган. Кирәкләр. Нәрсә моторы куйдыгыз? Монда 7 ат көчле мотор, бу мотоблокныкы. Менә шушы тракторны җыеп чыгу, кибеттән сатып алган әйберләр, запчастлар бардыр монда. Күпмегә төште? 35-40 меңгә якын төште. Барлык әйберләре белән бергә шулаганда. Кибеттә шушы тракторны күпмегә сатып алдылар? Кибеттә 120 меңнән артык инде бар ди. Укучылар Шикши мәдәният йорты каршында Ләйсән Хисматова җитәкчелегендә берлеген фольклор коллективына да теләп йөриләр. Абзакай, миннән арба, синнән
Кече яшьтәге мәктәп балаларына эстетик тәрбия бирү максатыннан мәктәбебездә бию сәнгате түгәрәге эшли. Бию түгәрәгендә һәр хәрәкәт, һәр күнегү баланың иҗатын, хыялын, игътибарын үстерүгә, инициативлылык, мөстәкыйльлек тәрбияләүгә, җәмгыять тәртибе кагыйдәләренә хөрмәт уятуга юнәлдерелгән. Гәүдәнең нәфислеген, сыгылмалыгын арттыру күнегүләре дә өйрәнелә һәм даими кабатлана. Күнегүләр өйрәнү белән бергә баланың сәламәтлеге, иминлеге дә кайгыртыла. Бию өйрәнгәндә таләп никадәр зуррак булса, аны бала шул кадәр матур һәм тигез башкара. Безнең мәктәбебездә кызлар өчен Гарипова Алсу Рәшит кызы җитәкләгән яшь дизайнер түгәрәге бик уңышлы эшләп килә. Без бу түгәрәккә бик яратып йөрибез, хәтта кайтып та китәсебез килми. Апабыз безне бик күп кул эшләренә өйрәтә. Үзеңнең башкарган эш күңелгә шатлык, җанга тынычлык бирә диләр. Бу сүзләр белән мин дә килешәм. Түгәрәктә шөгыльләнеп, без пөхтәлеккә, вакытны дөрес файдаланырга, матурлыкны күрә белергә өйрәнәбез. Үзебез эшләгән эшләрдән ата-аналар җыелышларында, бәйрәмнәрдә күргәзмәләр оештырабыз. Чиккән кулъяулыклар, бәйләгән башлыклар, рәсем төшерелгән тукымалар, йомшак уенчаклар, салфеткалар берсеннән-берсе матур, оста эшләнә. Без үз эшләребезне күреп куанабыз. Эшләгән эшемнең нәтиҗәсен күрү нинди рәхәт бит ул. Алсу апа да киләчәктә бу шөгылегез үзегезгә дә, кешегә дә куаныч китерсен дип безне рухландырып тора. Мәктәбебездә шахмат серләренә төшенергә зур игътибар бирелә. 1 класстан 9 класска кадәр һәр укучы шахмат уйный белә. Шахмат белән тирәнтен кызыксыну зур җиңүләргә китерде. Классташларыбыз Галимов Динар, Хусаинов Әмир, Хафизова Заринә, Закиров Ринат, Фаваризова Ралинәләр район, республика күләмендә призлы урыннарга лаек булдылар. Фаваризова Ралинәгә 3-нче разрядлы шахматчы такмаклыгы бирелде. Ралинә, синең өчен спорт нәрсә ул? Минем өчен спорт ул яшәү рәвеше. Һәр кеше сау сәламәт булсын өчен спорт белән дус булырга, аның белән шөгыльләнергә тиеш. Спорт белән балачактан шөгыльләнгән кеше нык һәм тәвәккәл була. Шуңа күрә мин спортны яратам һәм аның төрле төрләре белән шөгыльләнәм. Дәресләрдән соң баскетбол түгәрәкләренә йөрим, кич белән тимер аякта шуырга төшәм, волейбол, футбол кебек уеннарны да яратам. Аларда төрле ярышларга катнашам һәм аларда урын алу үзе зур бәхет. Спорт минем тормышымда бик зур урын алды. Ул минем якын дустыма әйләнде. Минем бу дустымнан бер дә аерыласым килми, чөнки ул миңа алга барырга һәм төрле үрләр яуларга көч биреп тора. Хәзерге вакытта миңа ул көчне биреп торучы булып шахмат уенын саныйм. Ралинә, син бу уңышларыңа ничек ирештең? Бу уңышларымда үзе дә республика күләм ярышларында призлы урыннарга лаек булган остазым Алсу Рәшитовнаның көче зур, аңа бик зур рәхмәт. Безнең мәктәптә шахмат гел дәвамлы килә инде ул безнең. Менә бу укучылар мин 1 класста вакытта укучы Ралинә 1 класста ул урыннар алып кайткан иде инде һәм шуны үзмәскә тырышабыз инде. Әлеге ул безнең түгәрәк булып керде. Хәзер башлангыч классларга венерочка булып керә. Балалар бик теләп, бик яратып йөриләр, чөнки аңлыйлар шахматның кирәк икәнен. Ул логик яктан менә уйларга ярдәм итә, анализ ясарга. Ул бит менә һәр йөргән ходы шахматның ул баланың карар иткән менә карар кабул итә, ул анда решение кабул итә. Менә шул тормышта кыен ситуациялардан чыгарга, тормышта бик кирәкле, бик ярдәм итә торган әйбер дип беләм мин шахматны. Уңышлары да күп инде укучыларымның. Менә хәзер мин 1-нче урын алып кайттылар башлангычларым Сабада район буенча. Бу югары класс укучыларында минем инде республикага катнаша, сборныйна керәләр. Рәлинә менә минем разрядник булды хәзер. Үзмәскә тырышабыз шуны. Гомумән минем алга куйган максатым балалар менә мәктәптә күп бишлеләр алып, шундый бәхетле укучылар булып, сәләтләрен төрле яктан ачып, укуларын телим менә төп максатым шул. Элек-электән Шикше мәктәбе хоккей белән дан тоткан. Мәктәбебезнең Лачын хоккей командасы район, республика күләмендә җиңү арты җиңү яулады. Хоккей уенына нигез салучы Ибушев Александр булган. Аның ышкыны сүнмәде, сүрелмәде, хоккей уены дәвам итте. Мәктәбебез балалар сәламәтлеген генә кайгыртып калмый, әти-әниләрне спорт белән шөгыльләнергә, сәламәт булырга чакыра.
Кичләрен балалар белән тимер аякта, чаңгыда теләп шуабыз. Күңелле эстафеталар, шашка, шахмат ярышларында җиңүче гаиләләр билгеләнә. Менә шулай балаларга, әти-әниләргә белем биреп, сәламәтлекләрен кайгыртып яши безнең мәктәп. Алга таба да бердәм сәламәт булыйк. Бүгенге сәяхәтебез тәмамланып килә, ләкин сагынып искә аласымны беләм, кыңгыраулы мәктәп елларын алдан инде язмыш көтсә дә мин шул елларны ахыры уйлармын. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә мәктәбебез буйлап сәяхәтебез ошадымы? Ошаса, безнең яңалыклар белән ВКонтакте төркемендә, Instagram челтәрендә, мәктәп сайтларында булган яңалыклар белән танышып бара аласыз. Сезнең белән бүген Дума спикеры Эльвира Газиянова Һәм спикерның ярдәмчесе Әлфис Яруллин булды. Сау булыгыз. Пока-пока.